Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музейының Хәзинә галереясында Казан рәссамы Полина Илюшкинаның «Вакыт угы» исемле шәхси күргәзмәсе эшләй. Әлеге «Вакыт угы» күргәзмәсе нәфис музыкаль проект. Монда һәр картина җырлап тора, образларны Ренессанс камера оркестры музыкасы озата бара. Экспозицияга куелган картиналар Татарстанда, Россиядә, ислам һәм буддист илләрендәге тарихи мәдәни һәйкәлләргә һәм вакыйгаларга багышлана. Великолепно совершенно владеет многими техниками. Во-вторых, ее обширное количество поездок и участия в симпозиумах международных и в своих каких-то индивидуальных поездках, они, конечно, дают свои плоды. Проектта соңгы 10 елда эшләнгән рәсемнәр тупланган. Рәссам аларны Кытай, Иран, Үзбәкстан, Таҗикстан, Төркия, Вьетнам, Сербия, Мисырда ясаган. Полина яшь булуына карамастан, инде күп дәрәҗәләргә ирешкән рәссам, аның Россия күләмендә алган рәхмәт хатлары бар, Россия художниклар союзыннан алган алтын медале дә бар. Ул бик күп илләргә сәяхәт иткән кеше, һәм менә шу сәяхәтләрен, шушы үзенең бөтен тәҗрибәсен ул менә шушы күргәзмәдә безгә тәкъдим итә. Галереяга килүчеләр күптән түгел генә ясалган Казан Мәрьям ана икон соборын тантаналы ачу палатнасында күрә алды. Полина әлеге картинасын тантаналы гыйбадәттә катнашучы буларак ясый. Иң масштаблы картиналарының берсе Иранда шәһәр автобусында хатын-кызлар. Төркия турында хатирәләрен яңарткан картиналарына Төрек генераль консулы Исмәт Ирекән җитәкчелегендәге рәссамнар делегациясе аеруча игътибар итте. Sanat güzelliktir. Sanat hayat verir. Потому что искусство это красота, и искусство дарит нам жизнь. Sanatta kavga yoktur, gürültü yoktur, dostluk vardır, barış vardır. В искусстве нет конфликтов, нет неразберих, есть дружба и мир. Полина Илюшкина үзе «Вакыт угы» күргәзмәсен бөтен дөнья шугалагы белән бәйли. Көнчыгыш илләрдә кешеләр менталитеты акырын үсә. Вакыт угы аның агымының юнәлешен генә күрсәтә, гәрчә төрле тизлек белән булса да. Ә үткән, бүгенге һәм киләчәк арасындагы аерма иллюзия гына дип басым ясады ул. Почему выставка называется «Стрела времени»? Я художник-ориенталист, и представленные картины написаны в разных странах, с различными культурными и мировоззренческими традициями. Несмотря на победно движущийся каток глобализации, сам менталитет людей изменяется очень медленно. Можно сказать, что время для разных людей и для народов течет по-разному. Бирманский мальчик-монах углубился в телефон. Наверное, он играет в мультяшную игру. Потом он вместе с другими будет медитировать, чтобы слиться в нирване с Буддой. Через несколько недель он возвратится в свою семью, будет ходить в школу. Что превалирует в нем? Прошлое, настоящее или будущее? И каково их соотношение в его сознании? Понятие «стрела времени» показывает направление его течения. Быел ул җир шары буенча Мольберт белән циклының рәсем сәнгате һәм иҗат эшләре сериясе өчен Россия сәнгать академиясе медаленә лаек була. Ул әле шактый яшь һәм бер үк вакытта перспективалы, шушы яшьлегенә карамастан аның иҗат юлы бүгенге яшь буыннарның иҗатына ошамый. Бүгенге яшь буын үзенең качырып, бәлки булыр-булмас эшләрен остаханәдә качырып яткан бер мәлдә, ул менә шушы 200-гә якын өлкәдә булып, бер генә буш вакытында үткәрмичә, ул әле менә аның шушы иҗатны музыка белән бәйләүдә. Аның күрәсең инде музыкант коллегалары бар. Һәм менә шу ачылышында да шушы әсәрләр бөтенесе җырлап торды. Аларның залдан залга күчкән безнең килүчеләр, сәнгать яратучылар, сәнгать сөярләр хайран калып, менә шушы музыка астында шушы әсәрләрне укыды.
Полина Илюшкинаның шәхси күргәзмәсе Мәскәүдә, Санкт-Петербургта, Әлмәттә һәм Германиядә оештырылган була. Казандагы әлеге күргәзмә 17 ноябрьгә кадәр эшләй.